Сугыш инде белгәнегезчә 1941 елның июнь айында башланды, 22 июньдә. Әле миңа ул вакыт 11 яшьтә тулмаган иде. Кечкенә генә тулды. Сугышның 1-2 көннән башлап авылда кешеләрне чын авыл хуҗалыгын алып бара торган, бөтен эшне башкара торган чын иратларны сугышка ала башладылар. Көн аралаш комиссиягә йөрделәр. Аның 1418 көн барган сугышның һәр көне сынау булды. Ул вакытта өйдә түгәрәк бер кара дигәне бар иде, стенада. Тәлинкә һәр көнне левитан дигән бик көчле тетрәндергеч сөйли торган радиодан сөйли торган оратор бар иде. Менә шуның һәр сүзе безне дулкынландырды инде. Чөнки 1-2 елларында сугышның шул шәһәр калды. Ул вакытта бит семьяда әни кешеләрдә бик белемле түгел инде. Сугыштан хат килсә, безгә шуны пишмаклы хат инде ул. Җиткерә куша торганнар иде. Укып күрсәтергә. Башта ул хатны үзебез укып карыйбыз. Нәрсә язылган? Аның бит кайберсе госпитальдә ята дигән үзе яза алмый. Аңа да булмагандыр инде. Инде яра булгандыр әллә, аяксыз әллә, кулсыз ул. Әллә сукыр. Нигә шул иптәшләр язган инде. Менә сезнең улыгыз, яки анда ирегез госпитальдә ята, берникадәр яралы. Ул җиңелчә урыннарын гына укып хатта. Тегесен я йомшатып, азрак теге урыктырмыйча инде. Я ул җөмләсен калдырып укый торган иде. Сугыш беткәндә без Балташ мәктәбендә укыдык инде. Монда башлангыч кына 4-нче класс кына иде. 5-нче класска без җәяү барып, җәяү кайтып Балташ мәктәбендә укыйдык идек. Сугыш беткән хәбәр иртәнге сәгать 6-да бирделәр аны. Без инде белеп киттек. Менә шушы үсеп килә торган буыннарга, мәктәптә укучыларга инде бигрәк тә белем алу өлкәсендә, дөрес тәрбия алу өлкәсендә бик зур тырышлыклар куйсыннар. Чөнки кайда белем, шунда уңыш бит инде. Белемне кеше бер җирдә дә югалмый да ул. Үз урынында таба. Гаилә корга икән, гаиләсендә тулы яшәтә ала. Шуның өчен нык тырышып укырга кирәк. Укытучылар биргән тәрбияне тормышка ашырырга тырышырга кирәк. Илебезнең чын яшьләре, кызлары булып эшләр иде. Инде соңгы әйтергә кирәк. Күкләр аяз булсын. Амин. Амин. Куанып яшәргә язсын. Тормыш җиткелекле. Һәр кешенең үзеннән тора. Тормышны ничек алып бара, ничек яши, ил алдында нинди бурычлар тора, шуны аңласа, бердәм булсак, бергә булсак, шәт иншалла, инде 70 ел, кечкенә ел түгел бит. Сүздә юк. Җитәкчеләребезнең акыллы планнары буенча шушы ел 70 елга кадәр сугыш күрмичә яшәүдән дә зур бәхет юк. Алга таба да шушылай дәвам итсен. Сез әйткәнчә 75-дә, 80-дә каршыларга яз.